Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Assalamu alaykum Jir şarı boylap sivilip yaşamışı gaziz milleteşler. Бәйрәм, сәбәп, ниндир вакыйгалар көтүп яшәмик, бүгенге көнгә шат булыйк. 14 яисә 23 февральне, 8 мартны көтмичә якыннарыбызны, мәсәлән, менә бүген 2 февральдә сөендерсәк тә була. Бик дөрес, якыннарыңа игътибарлы булу өчен календарда нинди көн булу мөһим түгел. Манзара тапшыруда сезне көн сайын сөендерергә әзер. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Балык Истәсе районының Казаклар Чаллысы авылына булыр. Ясмык өйрәсе ашсу ustaсы Резида Хусейнова ясмыктан аш пешергәндә нәрсәләргә игътибар итәргә икәнен аңлатыр. Замандаш сәхифәсенең герое Лаишта яшәүче Эльвира Байгузина. Юкка гына әйтмәгәннәр. Малын җыйган 7 ел елар. Иленнән аерылган гомер буе. Дөнья киң. Адәм баласы йөрмсәк, ул кай тарафка гына барып чыкмый. Әмма ул һәрчак киндек каны тамган җирен, изге туган ягын сагынып кайта. Чөнки аның бәхете туган илендә. Туган җирендә дип яза Рәфкать Кәрәми. Туган авыл, туган җир турында сүз башлаганбыз икән, авылым иртәсе сәхифәсенә тукталабыз дигән сүз. Бүген Балык Истәсе районының Казаклар Чаллысы авылына юл алырбыз. Борынгы Чаллы шәһәрчеге биләмәләренең көньяк-көнбатыш өлешендә урнашкан һәм Балык Истәсе районына караган Казаклар Чаллысы авылының тарихы 15 гасырга барып тоташа. Бу хакта тарихчы этнограф Износков үзенең список населенных мест Казанской губернии дигән хезмәтендә телгә ала. Ул авылның губерния үзәгеннән 75 чакрым ераклыкта булуын яза. Татар энциклопедиясендә Казаклар Чаллысы авылы 1646 елда нигезләнгән диелә. Безнең бит менә шушы тау өстеннән Наратлык артында Нугай сәүдә юлы булган. Улы юл өстендә анда йортлык дигән җир бар. Безнең ул хәзердә исән. Шул йортлыкта булган безнең авылның беренче нигезе. Анда талаучылар күп булганга, талауга чыдый алмыйча халык шушы урман арасына кирип, чишмәләргә бай җиргә агашны кисеп, шушында авылга икенче нигез салган. Хуҗалар Козяковы хозяин дигән сүздән алынган. Булар үзләренә хуҗа булганнар. Икенче мәгълүматлар буенча служивый, казаклар служивый дигәнне дә аңлата диелгән тарихи чыганакларда. Авылның бик борынгы исеме Түбән Чаллы булырга мөмкин. Элек бу урында мөселманнар яшәгән дигән фараз да бар. Казаклар Чаллысы авылы кешеләре авылдан көнчыгыш юнәлештә борынгы мөселман каберлекләре булганлыгын искәртәләр. Көчләп православие диненә күчерү башлангач, яңа динне кабул итмәүче мөселманнар башка төбәкләргә күчәргә мәҗбүр булганнар. 18-20 гасырларда безнең авылда изге гури мәктәбе булган, бер мануфактура кибете булган, май заводы булган, такта эшкәртү заводы булган. Авылыбыз тагын безнең данлыклы тегүчеләре белән алар читкә чыгып тегү теккәннәр. Булар Александров, Григорий, Тачаев, Денисов, Степановлар. Шулай ук безнең авылдан чыккан укытучылар. Тарихның шын шаһиты булырлык биналар Казаклар Чаллысы авылында әле дә саклана. Шуларның берсе 20 гасыр башында төзелгән Арентов Петр Михайлович йорты. Безнеңчә әйткәндә бай Питер йорты. Бу Столыпин реформасын алдынгы карашларны кулланып, авылда алдынгы җир эшкәртү методларын кулланып, үзенең тормышын алга җибәрә, ләкин колхозлашу чорында кулак дип игълан ителә һәм Сибиргә сөрелә. Төрле елларда бу ягынданың балалар бакчасы булганда ашхана булды. Аннары монда кибет булды. Без кичкенә вакытта кибеткә йөри идек. Монда шулай ук балалар бакчасы булды. Хәзер бүгенге көндә бу здание буш тора. Авылның горурланырлык шәхесләре байтак. Шуларның берсе Советлар Союзы герое Иванов Валентин Прокофьевич. Сугышта бик батыр сугышчы булган ул сугыш вакытында. Аның турында кыю йөрәкле батыр Днепрны кичкән өчен аңар Советлар Союзы герое исеме бирелә. Валентин Прокофьевич күп илләрнең шәрәфле гражданина. Бары тик команда составы гына бүләкләнә торган Александр Невский ордены ясә. Геройның сугыштан соңгы язмышы катлаулы. Җинаять кылу сәбәпле аннан герой исемен алалар, ләкин ул аны барыбер кире кайтара. Картлар йортында үлсә дә,
аның язмышы шулайрак туры килә. Зеленодольскийда картлар йортында үлсә дә аның батырлыгы безнең йөрәкләрдә саклана. Аның турында без онытмыйбыз. Ул безнең күңелләрдә һәрвакыт менә авылыбызда шуңа багышлап бюст куелган. Аның әле ни юк дибәгез, безнең монда хәзер ремонт эшләре бара. Козаклар Чаллысы авылында бүген 110 хуҗалыкта 198 кеше яши. 90нчы елларның ачы җиле аларны да читләтеп үтми. Гөрләп эшләгән Победа күмәк хуҗалыгы да тарала. Хәзер җирләрне авыл үсешенә зур ярдәм күрсәтүче Кулон агро җәмгыяте җитәкчесе Альберт Фәхретдинов эшкәртә. Аның ярдәме белән авылда чиркәү барлыкка килә. Хәбәрләр, иҗтимагый сәяси тапшырулар, телесериаллар, ток-шоулар, спорт матчларының турыдан-туры трансляцияләре Яңа гасыр каналы менә инде 20 ел сезнең белән. Ул үзенең тырыш хезмәте белән татар телен, мәдәниятен үстерү һәм саклауга зур өлеш кертә. Чит төбәкләргә сибелеп яшәүче татарларыбызны берләштерә. Телеканалның тарихында калган зур вакыйгаларны бергәләп барлыйк. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2008 елның 2 февралендә Казанда яңа автобуслар тәкъдим ителде. 3 ел үткәч шушы көннәрдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Россия 2011 форумында катнашты. 2017 елда Татарстан башкаласында яшь профессионаллар WorldSkills төбәк чемпионатында җиңү өчен көрәште. 1 ел үткәч Казанда иң шәп әбине ачыкладылар. Дөньяның иң гүзәл әбисе дип Илья Гарипова танылды. Февраль айы башында Татарстанның халык язучысы Нурихан Фаттахның 44-нең май айында әсәре буенча төшереләчәк нәфис фильмга кастинг үтәчәк. Актерларны билгеләүдә язучының хатыны Руфина Фаттахова да катнашачак. Бу фильм Нурихан Фаттахның 95 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгына багышлана. Дөньяда булган башка яңалыклар белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Әлеге төбәк өчен аномаль саналган түбән температура аркасында туңган Каспий диңгезе ярын дроннан төшереп алганнар. Узган атналарда салкыннар 17 градуска кадәр җиткән. Шул рәвешле диңгездә боз барлыкка килгән. Актау порт шәһәрендә төшерелгән видеода күренгәнчә, җирле халык бозлы яр буйлап йөри, ә балалар кар атышып уйный. Каспий диңгезе иң зур ябык сулык. Кышкы чорда гадәттә аның төньяк өлеше генә бозланып кайта. Иркутск зоогалереясында балу кушаматлы бинтуранг икенче төрле мәче сыман аю яши башлаган. Көньяк-көнчыгыш Азия кунагы ките кушаматлы Гималай цветысы белән янәшәдәге читлектә көн күрә. Кызыксынучан җәнлек шундагы ташбака белән аралашмакчы була, камера белән танышырга омтыла. Балу белән китеның иң яраткан ризыгы банан икән. И они сразу с самого детства вот такие вот активные, привязчивые. Бинторанглар бәләкәй чактан ук бик актив, кулга ияләшүчән, шаян, кызыксынучан. Шуңа күрә алар белән аралашуы да бик рәхәт. Былтыр сентябрь айында хуҗалары йомшак кайларын вакцинация сатырга алып килде. Прививка ясаганнан соң балу белән китене карантинга калдырдык. Әлеге хайваннарны өйдә асрау бик уңайлы булмаганлыгын хуҗасы да аңлады, бездә калдырды. Хезмәткәрләр ике айрылмас дус алга таба да зоогалереяда яшәр дигән өметтә. Бер-берсен бик сагыналар икән. Язга аларны ачык читлеккә чыгарырга ниятлиләр, чөнки тропик җәнлекләр кояшка мохтаҗ. 2012 елда Төркиянең Ван шәһәрендә бик зур өстәл табыны әзерләнә. Әлеге иртәнге ашка 52 меңгә якын кеше катнаша һәм ул Гиннес рекордлар китабына да теркәлә. Төрекләр иртәнге ашка бик зур игътибар бирә. Ул алар өчен туклану процессы гына түгел, күпкә зуррак мәгънәгә ия икән. Тамашачыларыбыз арасында төрек теле, мәдәнияте, әдәбияты белән кызыксынучылар күп икәнен беләбез, ә менә төрек ашлары беркемне дә битараф калдырмас. Ашсу ustaсы Резида Хөсәйнова бүген төрек ашы мәрҗибәк шурбасы пешерергә өйрәтер. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән төрек ризыгы пешерербез. Ул мәрҗимәк шурбасы дип атала. Ясмык шулпасы була инде ул безнеңчә. Аның өчен безгә кишер, суган, бәрәңге кирәк булачак һәм инде ясмык. Кыздырыр өчен сыек май, тәмләп җибәрер өчен әз генә сарымсак кирәк булыр, һәм инде атланмай. Табынга биргән вакытта менә шулай аны
kipken sahari bilen biremiz. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizni en birinci soğandan başlayız. Min indi zeytun mayı salam. Türkiye'de her vakit rızıklarını zeytun mayı bilen hazırlayırlar. Soğanı vaklayız, turuyuz. Biz aşını hazırlayan vakitte her vakitte da şupa kaynatabız, siyek salabız, it salabız. Bu mene şulay alar itsiz gine yasmak aşı hazırlayırlar. Soğanı nişik turasağız da yarı, ere turasağız da yarı. Biz onu bari bir mikser aşağı çıkarabız. Biz ne abi soğan turarga koşkan vakitte biz yılasak, ey kızım yılamağız eli, yılasağız kaynanağız usal bula diye aytırgan idi. Mene Allah'a şükür kaynana da usal bulmadı, ne degine bulsa da soğan yılatayındı ol. Hazır indi kişirini hazırlaytırabız, kişirini de şolay yok kızdırabız. Elbette kişirini indi vak uğuştan usağız da yarı, men şolay iri uğuştan uam, neçe köngülüğüz kuşan. Mene soğanımız bizden cırlı başladı. Kaya barsam da şulay men başka halk rızıkların kızıksınıp karayım, hem neçe hazırlaysız dep sorayım. Pişikçilerden elbette Mina indi üzüme kızık bilesim kile hem sizge de onu mene körsetesim kile. Sizin bilen de bizim bilgenini bölüşesim kile. Yasmaka kelgende yasmakını elbette koldan yuvup gittirirge kirek. Kırı kiliş biz onu kızdırıra salabız. Mene bizim kendi izleri çıktı. Her izlerinde yasmakını salabız. Hem şulay, kişir hem soğanda biz yasmakını birge kızdırabız. Hazır berengini de salıp jibereriz. Berengini nişik turasağız da yarı. Anda biz onu bari bir mikser bilen izleriz. Bu bizden indi süt börek gibi bular. Mene bizden yasmağımız indi şulay ezerek parlandı. Biz ona hazır şulay kaynar su salabız. Şupa tüget, kaynar su. Hazır indi bir 40 minut ol şulay ekringine kaynab otura. Tız hem barışını biz sınırak isteybiz. Mene şulay biz onu kapkaç bile kaplap koyabız da hem izilip pişkenin kütebiz. Butkara işine kildiğini hazır indi biz onu mikser bilen izebiz. Tuz isteybiz. Şimdi kora burasını salıp jibereriz. Sarımsak istep jibereriz hazır. Ezgine atlanmayı da salıp jibereriz. Bismillahirrahmanirrahim. Saharını içine salıp birsek de yarı. Benim de şulay ama tenkenin yanına koyam. Pek demli, kıymetli dostlarım, kıymetli tamaşaçılarım, esirleriz eli bu yasma karşın, aşlarınız demli olsun, motor tırmışlar dilini sizge. Урманга барсам, авылга кайтсам, ак кайыннардан, ябалдашлы наратлардан, киң итәкле яшел чыршылардан күземне ала алмыйча карап торам. Бигрәк матур инде безнең кышкы табигать айвас. Әйдә менә күреп узыйк әле шуны.
Безнең хезмәттәшләребез телевидениедан тыш әледән-әле кызыклы проектларын тәкъдим итеп торалар. Чираттагысы татарча тиз уку дип атала. Аның турында тулырак безгә Шаян ТВ балалар телеканалының алып баручысы Мәликә Хәйрулла сөйләр. Мәликә, сәлам. Хәерле иртә. Мәликә Хәйрулла дип әйтү ничектер әлегә күнегелмәгән. Мәликә Хәйрулла. Мәликә, сөйләп җибәр. Тиз уку, бурычадан сокращение дип тәрҗемә итәргә буладыр, әйме? Без әле моның татар интерпретациясын ишеткәнебез, күргәнебез юк иде. Бу үзенә күрә премьерда, бу үзенә күрә яңалык та. Нидән гыйбарәт соң бу тиз уку? Тиз уку ул шундый бер файдалы күнекмә. Кеше аны үзендә үстереп, текстны тиз укып, аны берничә тапкырга яхшырак үзләштерә һәм яхшырак истә калдыра. Димәк, бу текстны тиз карап чыгу гына түгел, аны бик яхшы үзеңнең аңга сеңдерүдә. Менә синең курсың буларак, бу нинди методологияга һәм нинди механизмга корылган курс? Аның механизмнары бөтен телләр өчен уртак. Бу бит инде мен теорияны инглиз һәм рус телләрендә өйрәндем, һәм аны татарчалаштырырга булдым. Методикасы аның бер төрле дигәндәй, анда физиология һәм психология белән эш итәргә кирәк. Димәк, ике аспектта эш алып барыла. Һәм менә психология белән эшләгән вакытта мин инде безнең татар теленең тел үзенчәлекләренә мөрәҗәгать итеп, шуңа яраклаштырып, берничә күп төрле инде күнегүләрне әзерләдем, һәм шулай итеп тулайым бер курс формалашты инде. Менә монда инде хәзер тамашачыларның шундый сорау туды. Мәликә психологка укып йөри микән әллә дип. Бу инде шәхси күзәтүләрдән төзелгән нәрсә. Шулай ук менә шөгыльләнгән арада мин үземә мәгълүмат җыеп тордым. Һәр кеше үзенчә кабул итә. Аны хәтта әллә ничә еллар буе апробация узган курслар нигезендә укыган кеше барыбер ниндидер үзе өчен яңа әйбер таба ала. Һәм менә бу нечкәлекләрдән бөтен нәрсә җыела да инде. Мәликә, менә шундый сорау. Без хәзер инде гомумән алганда тиз уку турында сөйләшеп алдык, аңа ничек итеп караш турында сөйләштек. Әмма ләкин менә гади тел белән генә аңлатканда, менә безнең телевизор караучылар арасында тиз укырга, татарча тиз укырга өйрәнергә теләүчеләр нишли ала? Каядыр мөрәҗәгать итәргә тиешләрме? Сине табырга тиешләрме? Яисә интернетта аның ачык дәресләре бармы? Ачык дәресләре әлегә юк, ул хыялда бар әлбәттә. Әлегә миңа мөрәҗәгать итеп була, киләчәктә бәлки киңрәк җәмәгать кешеннән дә чыгыр ул. Әлегә миңа мөрәҗәгать итеп, мин кешеләр белән онлайн форматта да очрашып та шөгыльләнәм. Хәзерге вакытта мин әле аны фәнни яктан тикшерүне дәвам итәм. Шуңа күрә курс тагын да камилләшер дип өметләнәм. Без белгәнебезчә инде менә Татарстан киңлегендә синең шушы эшеңне бит күтәреп алдылар, билгеләделәр. Нинди җиңү яулап кайттың син? Мин бу проектым белән КФУның ел студентында иң яхшы студентлар инициативасы номинациясендә беренче урынны алдым. Рәхмәт, бик зур. Инде алга таба җәелеп, аспирантураларда белем ала башлагач, аны чын мәгънәсендә җәмгыятькә тагы да күп файда ясарлык итеп кертеп җибәрергә, нидер бәлки рәсми рәвештә дә программаларга кертергә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Мин шулай дип өметләнәм, чөнки бу бик файдалы күнекмә. Укучылар өчен дә, студентлар өчен дә, инде укып чыккан кешеләр өчен дә мәгълүмат бик күп эш. Менә әйдә, Әдилә, була шигелебез. Без мәгълүматны сөйләдек, әмма ләкин бер кичкенә киңәш буларак, менә хәзер без телевизор караучылар кулларына текст алып, нәрсә эшли алалар. Мәсәлән, без сиңа бирикме бер текст? Бирергә кирәкме? Мин булай гына да аңлата алам. Мисал өчен, иң гади әйбер, без башлангыч сыйныфта һәр юл астында бармакны йөртеп укыйбыз. Яисә линейка куябыз. Ләкин бу очракта бармак файдалырак, ни өчен дип әйтәм. Булганы бармы текстны укыганда, кире кайтып, яңадан бер үк юлны укыганыгыз? Регрессия. Әйе, менә бу регрессияләр ул безнең укуыбызны әкренәйтә. Иң беренче нәрсәгә без өйрәнәбез, күзне бармак артыннан ияртергә. Әгәр дә туктаусыз менә шулай укырга өйрәнсәгез, тизлек шундук 100-150 сүзгә арта ала. Иң җиңеле. Менә диагональ буенча уку дигән монда туры киләме? Диагональ буенча уку ул инде катлаулырак аңа өйрәнергә кирәк, чөнки диагональ буенча уку өчен кешенең күз күреме киңәерергә тиеш. Һәм тора бара, әгәр дә ул диагональ буенча укырга яхшырак өйрәнсә, ул диагональ туры сызыкка әйләнә һәм кеше китап бите буенча менә булай турыдан бармакны төшереп укый алырга өйрәнә.
Шулай итеп инде син хәзер шушы проект нигезендә бер көнгә ничә китап укып чыга аласың? Бер китап. Бер китап. Тулысынча, әгәр дә ул бераз калынрак булса, ул инде 2 көнгә сузыла. Мин дә укыйм андый китапны. Минем Газизәнең менә мондый китапларын көнгә 5-не укый алам. Бик зур рәхмәт, Мәликә. Шуңа зур файдалы һәм иң мөһиме безнең милләт өчен зур эс салачак эш белән шөгыльләнүеңә алга таба уңышлар теләп калабыз сиңа. Рәхмәт, бик зур сезгә. Шулай итеп без хезмәттәшебез Мәликә Хәйрулла белән саубулашып тапшырыбызны дәвам итәбез. Кабатлыйм бер сорауны өнемдә һәм төшемдә. Кеше булып яшәргә нәрсә кирәк кешегә? Гүзәллек диләр гөлләр, иреклек диләр җилләр, нык канат ди бөркетләр, бөеклек диләр күкләр. Алдагы героебызны нәкъ менә Фәнис Яруллинның әлеге шигырь юллары белән игълан итәсе килде. Дөньядагы иң йомшак куллар, әнкәемнең генә куллары, төн йокламый җан җылысын биреп, ул үстергән кыз һәм улларын, иртә белән олы юлга бага, каш өстенә куеп кулларын, изге теләк теләп бер шу хәсрәт, кисмәсен дип кайтыр юлларын. Күңеле тулганда да, шатлыкта да, кайгы борчу килсә дә кулына каләм ала ул. Хис кичерешләрен ак кагаз битләренә төшерә Эльвира апа. Китапка, әдәбиятка мәхәббәт уяткан укытучысына шиксез рәхмәтле. Матур әдәбиятка миңа сөю уятучы татар теле укытучысым Әнисә Муллаян кызы зур роль уйнагандыр дип уйлыйм. Татар теле дәресләрендә бүтән китапларны гел миннән укыта иде. Шигырьләрне бирсә, иң беренче диккатле итеп мин сөйләргә тырыша идем. Башкортстанның Ямлы Кодаш авылында туып үскән кыз Татарстанга килен булып төшә. Красноярск крайында, Ангара буенда өйләнештек. Ул армиядан кайткач анда эшләргә килгән иде. Минем туганнарым анда яши иде, бер туган абыем, әтиемнең апасы, инесе. Мин кунакка барган җирдән шунда өйләнештек. Тик бәхетле, парлы тормышта яшәү узакка бармый шул. 34 яшендә 4 бала белән тол кала. Балаларны аякка бастырасы бар. Хезмәт сөючән, көчле ханым бирешми. Тик кайгы ялгыз йөрми диләр. Улын җир куенына сала, сынмый ана. Намаз сайын калган балаларына сәламәтлек, озын гомер тели, ә күңелен тагын үзенең шигырьләрендә бушата. Вакытым булганда, кулыма каләм алып, күңелем тулганда, күңелем булганда, кулыма каләм алып, шигырь юлларымны сәйлән итеп дәфтәр битләренә тезәм. Яхшы күңелле ихлас кешеләр яшәгән йортта гөлләр әйбәт үсә диюләре хактыр күрәсең. Аның 2 бүлмәле фатирында гөлләр шау чәчәктә утыра. Җәй көне килегез, бакчамда да чәчәкләр бик күп ди ул. Үземә дә җитә, балаларга да, күршеләренә дә тарата. Киң күңелле, ярдәмчел, юмарт диләр аның турында күршеләре. Шушы гади генә гел елмаеп торырга яраткан Эльвира апабызның бик яхшы бер сыйфаты бар. Ул һәр вакыт һәр кемгә ярдәм итәргә әзер. Эшең төшеп аның янына барсаң, ул бер вакытта да сине борып чыгармый. Менә шушы сыйфаты өчен мин аны яратам, хөрмәт итәм. Безнең авылыбызның йөзек кашы дип әйтер идем мин Эльвира апабызны. Лайыклы ялга чыктым дип өйдә утырмый ул. Башкортстанга кайтып, анда бәйрәмнәрдә катнаша. Туган ягына гашык, урман кызы диләр аны яратып. Беренче шигырьләр җыентыгында шулай атаган ул. Габишева авыл клубында үтә торган чаралардан да читтә калмый. Үткән мероприятиеләрдә, кичәләребездә үзенең шигырьларын бүләк итә. Авылдашларыбыз да бик җылы кабул иттеләр. Аның шигырьларын бик рәхәтләнеп тыңлыйлар. Тагын бер китаплык шигырьләрем җыелды инде ди шигъри күңелле ханым. Ә шигырьләр кабат туып тора. Ялгыз бер кыр казын күрдем бахыр. Төркемнән калган айрылып, кыйгак иптәшләрен эзли. Кичке күкне байкый каңгырып. Әллә кайдан ишетелеп тора, үзәк өзгеч аның тавышы. Таба алыр микән иптәшләрен, язмышына сыкрап барышы. Кышларда да кеше язмышлары, үзгеләнә калгач ялгызы, үзгәртәсе килә бу язмышны. Булмас өчен ялгыз кыр казы. Ялгызы ул үзе үзәк үзгеч сынау, йөрәкләрдә сыкры ярасы. Олы бәхет белән ялгызлыкның 2 адым гына арасы.
Барыбызга да билгеле Али Баба, ягъни татарча Гали Баба. Гали Баба турындагы әкиятте караклар ишекне ачар өчен сим-сим дигән сихерле сүзләрне кулланалар. Баксаң, ул гарәп теленнән күнҗит дигәнне аңлата икән. Гаҗәеп. Алдагы минутларда сүз әнә шундый серле, файдалы күнҗит турында булыр. Дөньяның төрле тарафларында аны төрлечә кулланалар. Азиядә аны кыздырып, камыр ризыкларына сибәләр. Япониядә пешкән дөгө белән ашыйлар. Ә Африкада яфракларын кулланалар. Кунжутның тәмле икәнен барыбыз да белә. Файдасы турында ни диярсез? Сүз уңаеннан кунжут дөньядагы иң файдалы чикләвек һәм орлыклар арасында икенче урында тора. Кунжутның берничә төре бар: ак, кара һәм көрән. Ак күбесенчә кулинария өлкәсендә, кара медицинада, көрән кунжут май һәм баллы ризыклар җитештергәндә кулланыла. Арада карасы иң файдалысы булып санала. Ул организмда стресс яки яшькә бәйле үзгәрешләр китереп чыгарган билгеле бер матдәләр кытлыгы белән көрәшергә ярдәм итә. Орлыкны сайлаганда аның коры булуына һәм савытка иркен тибелүенә игътибар итегез. Кунжутны үтә күренмәле капчыкта сатып алу яхшырак. Әгәр ул ачы тәмгә ия икән, бу аның начар сыйфаты яки бузылганлыгы турында сөйли. Кунжутны медицина максатларында күптән кулланалар. Ул кан әйләнеше системасына уңай тәэсир итә. Иммунитетны күтәрә һәм онкологик авыруларны булдырмауга йогынты ясый. Бу орлыкка гына түгел, майга да кагыла. Шуңа күрә белгечләр яшелчә салатларына берничә тамчы кунжут мае саларга яки аны чиста килеш кулланырга киңәш итә. Орлыктагы майлар чәч һәм тырнакны ныгыта, тирене яхшырта. Никадәр генә файдалы булмасын, кунжут куллану тыелган очраклар да бар. Мәсәлән, кан оешканда, шулай ук бөердә таш утыру ихтималы булганда. Күз алдына китерәсезме? 1 сәгатьлек массаж 8 сәгатьлек йокыны алыштыра. Моннан тыш дистәләрчә чирдән дәва булу белән дә игътибарга лаек ул. Бүген даими рәвештә стресс, киеренкелек шартларында яшәгән кешелек аңа аеруча мохтаҗ. Аны үз-үзеңә ясау серләре белән алдагы минутта танышырбыз. Сәламәтлек җәүһәр, ләкин тиз югала, шуңа күрә аны кайгыртып тору мөһим. Бүген без үз-үзеңә массаж ясау ысуллары белән танышырбыз. Әлеге күнегүләрне массажист Зиннур Тагиев күрсәтер. Первый массаж это зона стимуса называется. Беренче күнегү йөрәк мускулларын ныгытуга каралган. Без аны тимус зонасында башкарыбыз. Моның өчен кулны йодрыкка җыябыз, кулның сөякле ягын йөрәккә таба куябыз һәм әйләнә хәрәкәтләр ясап, сәгать уңаеннан массажлыйбыз. Бу күнегүне көненә 3 мәртәбә ясарга киңәш итәм. Второе упражнение для тех, у кого насморк и заложенность носа есть. Икенче күнегү суык тидереп борыннары тыгылганнар өчен файдалы булыр. Чөнки ул сулыш юлларын ачып җибәрә. Бу күнегүне ясау өчен 2 бармакны борын очына куябыз һәм түгәрәк хәрәкәтләр белән массажлыйбыз. Артык каты басып эшләмәгез. Шушы хәрәкәтне ясап өскә таба менәбез һәм сыпырып аска төшерәбез. Бу күнегүне берничә мәртәбә кабатларга кирәк. Өченче күнегү күз кабагын тонуста тотарга, баш авыртуыннан арынырга ярдәм итә. Аны башкарыр өчен бармакларны менә шулай итеп бүгәбез һәм кашларга басып массаж ясыйбыз. Хәрәкәт иткәндә бик каты басырга тырышмагыз. Күнегүне 2 минут башкару җитә. Бу массаж баш авыртуын алачак. Четвертое упражнение, оно тоже для от головной боли, но улучшает мозговую деятельность. 4нче күнегү шулай ук баш авыртуыннан. Моннан кала ул баш миен эшләтеп җибәргә дә ярдәм итәчәк. Моның өчен бармакларны алдагы күнегүдәге кебек бүгәбез, әмма каш урынына колакны массажлыйбыз. Шундый гади күнегүләр ярдәмендә без иммунитетыбызны ныгыта алабыз. Иң мөһиме аларны онытмаска һәм һәр даим ясап торырга. Үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз.
Музыка халыкның жаны. Үз теле булмаган халык булмаган кебек, үзенең җыры, көе һәм музыка уен кораллары булмаган халыкта юктыр дөньяда. Без татарларның һәм башка халыкларның музыка уен кораллары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Моң сандагы сәхифәсендә Руслан Габитов бүген Тыва Республикасына дәшеп кала. Аларның ИГИЛ дип аталган музыка уен коралы белән якыннанрак танышырбыз. Исәнмесез. Без бүген Тыва халкының ИГИЛ исемле музыка уен коралы турында сөйләшербез. Ә хәзер Тыва Республикасы турында бераз мәгълүмат. Тыва Республикасы Россия Федерациясы субъекты. Себер федераль округына керә. Баш каласы Кызыл шәһәре. Көнбатышта Алтай һәм Хакасия, төньякта Красноярск крае, төньяк көнчыгышта Иркутск өлкәсе һәм Бурятия, көньякта Монголия белән чиктәш. Республиканың озынлыгы 630 шақырым тәшкил итә. Бу безнең Татарстан Республикасы белән bir şama куядыр, ләкин 80% анда таулар булганга күрә, аның инде зурлыгы да күпкә зурырак. Инде монда Енисей елгасының башы башлана. Дәүләт телләре Тыва һәм рус теле, религия, буддизм, шаманизм элементлары белән. Тыва теле төрки телләр гаиләсенең Саян группасына керә. Тыва Азияның уртасында урнашкан Кызыл шәһәрендә Азияның үзәге обелискі урнашкан. Шуңа күрә күпчелек туристлар беренче чиратта шунда баралар. Халкы бүгенге көндә дә күчмә яшәү рәвешен саклаган, шуңа күрә дә анда борынгы төрки традициялар сакланган. Инде biz бүген төрки традициясына кергән, Тыва традициясына кергән ИГИЛ исемле традицион уен коралы турында сөйләшәбез. Нинди уен коралы соң бу ИГИЛ уен коралы? ИГИЛ уен коралы сызмалы, сызгычлы, кыллы музыка уен кораллар семьялыгына керә. Инде нәрсәдән ясыйлар соң? Нинди уен коралы белән чиктәш, тугандаш? Бу, мәсәлән, казахларның, татарларның, башкортларның кылкубыз исемле уен коралына охшаган, шулай кыргызларның каяк исемле уен коралы белән якын тугандаш. Шундый уен коралларында Алтай Республикасында, Хакасияда, шулай Үзбәкстан, Туркменистан һәм башка республикалар һәм халыкларда уйныйлар шуңа охшаган уен кораллары белән. Ләкин ИГИЛның үзенә күрә генә хас моментлар була. Менә корпусына карыйк әле. Аның формасы тамчыга охшаса, аның озын грифы бар. Грифының башында ат сүрәте төшкән, аның белән бәйле легенда да бар. Әле соңрак сөйләп китәрмен. Кылы икәү. Кылын ясыйлар атның ялыннан, атның койрыгыннан. Инде бүгенге көндә балык җибеннән ясыйлар, иң нечкә балык җибеннән. Мәсәлән, бер кылы 60 балык җибеннән ясалса, икенче кылы 80 балык җибе тәшкил итә. Бу инде тавышның югарылыгын билгели. Корпусын тарттыралар, җәнлекләрнең яки хайванның, күпчелек атның терисеннән тарттыралар. Корпусын инде тамчыга охшаган корпусны ясыйлар, агачның бер кәүсәсеннән, бу долбленка дип атала инде. Бер агач кисәгеннән ясыйлар. Инде әйдәгез әле бергәләп легенданы да тыңлап китик. Бик борынгы вакытларда яшәгән икән бер бай егет. Аның булган икән зур ат көтүе. Көтүдә бер бия үлә һәм аның кичкенә кылыны кала. Көтү хуҗасы кылынны үстерә, тәрбияли, кылын чабышкы ат булып үсә. Бер ярышта да ул бер хайванга да, бер атка да бирешми, һәр вакытта ул беренче килә торган була. Инде бу вакытта яшәгән бер хан моңа көнләшә һәм үзенең кешеләрен шушы атны юк итәргә җибәрә. Сугышчылар бу атны кыядан төртеп төшерәләр һәм атны юк итәләр, ат үлә. Инде шушы ук төнлә шушы атның хуҗасы төш күрә. Бу егетнең төшенә ат керә һәм булай ди: "Син кайгырма. Минем ялымны һәм койрыгымны һәм минем тиремне ал да һәм сызгычлы уен коралы яса" ди. Бу егет шулай эшли иде.
Хайванның атның тирисеннән ул шундай резонатор тарттырып куя. Агачның корпусын ясый карагай агачыннан, ялыннан һәм кыйрыгыннан ул кыл белән сызгыч ясый. Һәм ул истәлеккә уен коралының башына атның сурәтен ясап куя. Шундый искитмәле матур музыка уен коралы була. Һәм ул якын тирәдәге бөтен кешене шушы уен коралында уйнап сөендерә, шатландыра. Һәм вакыт бара торгач, бу уен коралы халыкның традицион уен коралы булып та кала. Әйтергә кирәк, матур бит легенда, шулай бит. Әйтергә кирәк, шушы сызгычлы уен коралында Гами исемле киләп җырлау традициясендә кушып башкаралар. Инде әйдәгез әле сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген шушы Алтайдан, Тывадан килгән егет, аның исеме Сугдер, Лудуп Сугдер. Ул бүгенге көндә безнең Казандагы консерваториядә белем ала һәм ул игилда уйнап күрсәтер. Сугдер, рәхмәт. Миңа калса искиткеч музыка уен коралы. Миңа бик ошады. Игил уен коралы Тыва халкының, Тыва Республикасының рухи байлыклар символына керә һәм инде дәүләт тарафыннан ярдәм итәләр музыкантларга, осталарга. Инде ул дөнья күләм танылган аларның игил уен коралы Хами башкаруы. Инде шулай дәвам итсен иде дигән теләктә мин бүгенгә сау булышам. Сен сау буласыз. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бездә кунакта психолог Гөлүсә Ахунова. Без бүген балалар тәрбиясе төгәлрәк әйтсәк, балаларга әби-бабаларның тәсире, аларның тәрбиясе хакында сөйләшербез. Исәнмесез? Исәнмесез? Хош килдегез. Исәнмесез, рәхмәт. Миңа калса инде бу бик актуаль тема, Синең өчен айрыша. Синдә дә балалар үсә. Синдә алар эшәү, миндә берәү генә. Без сөйләшәбез бүген чыннан да менә тәрбия вакытында, баланы тәрбияләгәндә әби-бабаның зур ярдәме хакында бер вакытта. Ләкин шул ярдәм кайбер вакытта практика күрсәткәнчә әйләнергә мөмкин ниндидер бер негатив моментларга да. Кайсы очракта шулай була ул мәсәлән? Әлбәттә шулай. Әмма дә ләкин менә нәрсә дип әйтәсе килә, бүгенге көндә иң актуаль мәсьәләләрнең берсе ул бала тәрбияләү. Һәм инде без монда әби-бабай тәрбиясеннән башка гына бер ничектә йөреп чыга алмыйбыз. Әби-бабай тәрбиясе, дәүәти тәрбиясе бик мөһим. Бүгенге көндә бала тәрбияләүдә. Һәм нәрсә дип әйтергә кирәк, менә монда инде әби-бабай тәрбиясе статистика буенча ул 30% тәшкил итәргә тиеш. 30%. Ни өчен? Беренчедән, әби-бабай нәрсә эшли? Оныкны үз баласына караганда да күбрәк ярата. Баланың баласы балдан да татлырак, әлбәттә. Һәм инде нәрсә эшли? Ул аңа бик күп кенә баланың теге капризларына дип әйтегәндә, характерына күз йома. Һәр вакытта да баланың ашарына әзер, кием үтүкләнгән, җуылган, дәресен хәзерләмәсә дә аңа сүз әйткән кеше юк, чөнки ул әби-баба тәрбиясендә әти-әнинең вакыты юк бала белән шөгыльләнергә. Һәм инде монда бала безнең все включено дигән режимда яши. Менә Әдилә Дубайга барга шулай булган, все включено. Әлбәттә. Һәм нәрсә дип әйтергә кирәк, менә унда карап бардым инде мин сезне тәген. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Әти-әнинең вакыты җитми. Чөнки ипотекада түлисе бар, утына, суына, газына, аңа эшләргә кирәк. Монда инде әби-бабайлар ярдәме бик кирәк. Әмма дә ләкин әти-әни үз өстендәге җаваплылыкны әби-бабайга гына тапшырып калдырмасын иде дигән теләк бар. Беренчедән, ул һәр вакытта да үз баласының нәрсә белән шөгыльләнгәнен, дәресен хәзерләгәнме, хәзерләмәгән, контрольдә тотарга тиеш. Хәзер бит инде телефон заманы. Инде баланың 5-6 яшендә телефоны бар кулында. Һәм менә бу
инде кичкенәдән баланы бу әти-әни җаваплылыгы, балага уенчыкларын җыйдыртып, киемнәрен түреп, өйне бераз булса да җыштырырга өйрәтеп үстерергә кирәк. Бала белән күбрәк аралашырга кирәк. Бар әби бабайда дип түгел, әйме алар белән сөйләш, алар сиңа әкият укыр дип түгел. Ә менә вакытны дөрес бүлеп, балага инде үз әни тәрбияңне, әти тәрбияңне бирә кирәк. Һәм инде әгәр дә менә күп вакытта безнең әби баба тәрбиясеннән әти-әниләр канәгать булмыйлар, һәм алар әйтәләр инде. Менә әби баба тәрбиясендә үсте инде ул дип җаваплылыкны бозасыз дип әйтәләр. Бозасыз диләр, тавыш килеп чыга ике яктан да, бит балалар, уллар, кызлар арасында. Һәм менә бу вакытта инде күп еш кына менә шундый чираклар бар. Монда бала каршында да әти-әниләр, әби бабалар белән сүзгә киләләр. Бу бик ямьсез күренеш, чөнки әти-әни үз өстеннән җаваплылыкны төшергән була. Ул инде менә бала дип тапшыра әби бабага. Шуңа күрә менә бу очракта, мондый очраклар булган вакытта, бик ачу килгән вакытта да инде әлбәттә бала юк вакытта бер-берен белән утырып, сөйләшеп, кемнең роле нинди булырга тиеш, менә шу мәсьәләләрне уртага салып хәл иткән очракта безнең инде әби бабаның да менә шушы 30% тәрбиясе кирип китәр, 30-40% һәм инде әти-әни өстеннән дә җаваплылык төшмәячәк. Менә сез 30-40% дисез әйме, ярый да менә бер территориядә, бер шәһәрдә, бер авылда яшәсәләр, балалар, оныклар, әбиләр, бабалар. Ә менә хәзерге көндә әйтик, күп кеше Казанда әбиләре, бабалар Балтачта, башка районда булырга мөмкин. Мәсәлән, әби бабай Түбән Камада, сез Казанда яшисез, алар бер дә очрашмый. Һәм менә сез әйткән 30-40%, ул булырга мөмкин 5%-тан да ким. Җәйге каникулга алып кайтып куйсаң, шул 3 ай тутыра инде 30%. Менә шушы җәйге каникул вакытлары, алар әйбит, ата-ана өчен бер яктан караганда бик җиңел, икенче яктан караганда ул бала контрольдән ычкына. Шуңа күрә менә тагын кабатлап әйтәм, ата-ана җаваплылыкны үз өстеннән төшерергә тиеш түгел. Атнага бер булса да бала янына кайтырга. Чөнки бала авылда яшәгән вакытта шушы 3 ай срок, әйбит 3 ай вакыт, ул инде баланың иркенгә чыгуына, бәйсезлеккә чыгуына да бик зур роль уйный. Һәм инде бу ел сайын шулай кабатланып килгән вакытта да, каникуллар безнең елга 4 тапкыр бу гадәткә кирип китәчәк. Ә менә шундый сорау бар. Әти-әни тәрбиясе баланы дисциплинага һәм калганына өйрәткәндә, күп вакытта нәкъ әби бабай тәрбиясе ул йомшаклыкка илтә. Әти-әни ярамаганны бабай әби ярый ди. Ризык куллану буенча конфетлар һәм калганы. Бала калан индидер бер аңлашылмаган дөньяда. Әби бабай ярый, әти-әни ярамый ди. Ничек дөрес соң дип уйлый башлый. Бу психологик яктан индидер бер зур куркыныч тәсир ясаймы балага? Кем авторитет булырга тиеш? Балага һәр вакытта да авторитет әти-әни булырга тиеш. Без менә булай әлеге сорауга җавапны тагы да төгәлрәк үзебезнең тыңлаучыларыбызга социаль челтәрләр аша тәкъдим итик әле, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә монда QR-кодлар аша безнең социаль челтәрләребезгә үтегез һәм әлеге сорауга җавапны төгәлрәк алырсыз. Баланы җәзаларга ярыймы? Шул сорауны да өстәп бирәчәкбез. Бездә кунакта психолог Гөлүсә Ахунова булды. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2008 елның 2 февралендә Казанда яңа автобуслар тәкъдим итилде. 3 ел үткәч, шушы көннәрдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Россия 2011 форумында катнашты. 2017 елда Татарстан башкаласында яшь профессионаллар World Skills төбәк чемпионатында җиңү өчен көрәште. 1 ел үткәч Казанда иң шәп әбине ачыкладылар. Дөньяның иң гүзәл әбисе дип Илия Гарипова танылды. Шешек бәйләме бүгенге заман декорының аерылгысыз өлеше. Ул өебезне хуш исләргә байыта, табигатькә якынайта. Бер генә кимчелеге бар, алар бик тишиңә, күп дигәндә күзләрне 1-2 атна гына сөендереп тора. Күз явын алырдай шәшәкләргә карап, аларның шул кадәр кыска гомерле булуына уфтанучы бер мин генә түгелдер, әмма борчылырга кирәкми, кипкән шәшәкләрдән дә күз явын алырлык композициялар ясарга мөмкин.
иртә Лилия ханым. Хәерле иртәләр, Ләйсән. Без бүген нәрсә ясаячакбыз? Без бүген кипкән чәчәкләрдән композиция ясаячакбыз. Чынлап та чәчәкләрнең ямсыз чагы булмый. Тере вакытта да, кипкән чагында да алар һәр вакытта да матур. Әйе, шулай күп кеше табигатьнең гүзәллеген сакланып, күзәтеп яшәргә ярата. Алар өчен шундый композицияне бүләк итәчәкбез. Аның өчен без табигый материалдан ясалган бер кашпо алабыз. Без сезнең белән белә торган губка оазис алабыз кипкән чәчәкләр өчен. Аны кашпо формасына туры китереп кисәбез. Кипкән чәчәкләр белән эшләр өчен без секатор һәм кусачка алачакбыз. Без кипкән мүкне шулай суга салабыз да, ул үзенең төре гадәтенә кайтып, безгә кирәкле форманы алып тора. Нәләйсән, безнең композициябез әзер. Әлеге композиция табигатны яраткан кешенең һәрберсендә күзләрен иркәләп, күңелләрен күтәреп торачак. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин 2023 елны Россияда педагог һәм остаз елы дип игълан итте. Монда үзенчәлекле елны без дә игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Кунакханәбезгә ел дәвамында иң яхшы укытучыларны, мәгариф хезмәткәрләрен чакырып торабыз. Бүген бездә кунакта педагогика фәннәре кандидаты Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты доценты Кадрия Сыңгат кызы Фатхолова. Исәнмесез, Кадрия ханым? Хәерле иртә. Кадрия ханым, хәерле көн дип эндәшәбез сезгә һәм менә минем күзләр шагыла сезнең түштәге менә шушы медальдән. Мин инде әлеге медальнең сезнең профессиональ хезмәтләрегез өчен бирелгәнен аңлыйм. Төгәллек кертеп җибәрсәгез иде. Рәхмәт. Нәкъ шулай. Менә мин 2022 елда мәгариф өлкәсендә эшли башлавыма 40 ел тулды һәм шул уңайдан Татарстанның атказанган укытучы дигән исеменә лаек булдым. Тәбриклибез сезне. Тәбриклибез. Һәм инде Кадрия Сыңгатовна, менә 40 еллык стаж дидегез. Укытучылык һөнәре ни өчен аны сайларга булдыгыз? Әйе, укытучылык һөнәре минемчә ул бер кайчанда үзенең актуальлыгын югалтмый. Укытучы һөнәрен бик күп кешеләр сайлый һәм мин үзем шәхсән Актаныш ягыннан Актаныш орта мәктәбен тәмамладым һәм үзем укыткан укытучыларыма мин гашык идем. Шуңа күрә шушы һөнәрне сайладым. Бүгенге көндә дә шушы мәктәп укытучылары минем исемдә, алар үткәргән дәресләр мәңгелеккә хәтеремдә калды. Билгеле булганча, сез бит гомумән әле үзегезнең шушы профессия юлыгызны башлагансыз чит телләр укытучысы буларак. Ничек килеп эләктегез безнең милли мәгариф системасына? Кайсы тел иде ул? Әйе, дөрес. Менә мин Актаныш орта мәктәбен тәмамлагач, укытучы булу хыялы белән Казан педагогика институтына укырга кирдем, чит телләр факультетына. Ни өчен дисәгез, чөнки минем 2 абыем да педагог, 2 абыем берсе менә шушы чит телләр факультетында укыйды мин мәктәпне тәмамлаганда, икенчесе физик тәрбия факультетында белем алды. Шуңа күрә мин дә олы абыем артыннан шушы факультетка кирип, һәм мәктәптә мин немец телен бик ярата идем, немец теле укытучысы бик көчле иде. Безнең берничә укучы без менә шушы факультетка укырга кирергә килдек. Укырга кирдек һәм мин шуны уңышлы тәмамлап, кызыл диплом белән Казан мәктәбендә француз теле укытучысы буларак эшли башладым. Һәм 8 ел француз телен укыткач, безгә башка районга күчәргә туры килде, фатир алгач, һәм менә бу мәктәптә француз теле дәресләре юк иде. Бу 90-нчы елларда рус балаларына татар теле укыта башлаганнар иде.
Шуңа күрә менә миңа шушы эшне тәкъдим иттеләр. Сез методиканы яхшы беләсез, татар телен яхшы беләсез, Саф татар районыннан. Әйтегез әле шушы эшкә алыныгыз дип әйткәч, мин инде каршы килмичә укыта башладым. Рус балаларына татар телен, аннары инде программалар төзүдә катнаштым, мәкаләләр яздым һәм инде менә 94 елда Казан университетында шундый кафедра бар иде, чит аудиториядә татар телен укыту дигән. Аны танылган профессор Флёр Садри кызы Софиуллина җитәкләде. Һәм бер конференцияда аның белән танышканнан соң ул мине шушы кафедрага чакырды. Һәм мин рус телле студентларга, чит ил студентларына татар телен укыта башладым. Фәнни остазларым дип, менә Флёр Садрина Софиуллинаны һәм үземнең фәнни җитәкчем Асадуллин Абдулла Шаһи улын саныйм. Абдулла Шаһи улы җитәкчелегендә мин диссертация якладым. Менә Флёр Садриевна безне китаплар язарга, программалар төзергә, төрле курсларда укытырга, кешеләр белән менә шундый мөнәсәбәтләр урнаштырырга чын укытучы булырга өйрәтте. Аңа мең рәхмәт. Сез хәзер үзегез дә бик күп китаплар авторы. Менә шушы тәҗрибәгезне хәзер бирердәй укучылар бармы, студентлар? Әйе, менә безне шулай өйрәттеләр. Флёр Садриевна бик таләпчән укытучы иде. Ул менә һәрбер нуктасына, һәрбер өтеренә кадәр безнең мәкаләләрне укып, 2-шәр тапкыр, 3-шәр тапкыр иренмичә, ул дәреслекләрне төзегәндә күп киңәшләр биреп, менә без бүгенге көндә дә аның шушы биргән киңәшләренә нигезләнеп, үзебез дә дәреслекләр төзибез, яңа дәреслекләр чыгарабыз. Инде менә яшь буынга килгәндә, минем үземнең дә 2 аспирантым, яклаган аспирантым бар. Алар төрле өлкәләрдә эшләр, берсе мәктәптә, берсе югары уку йортында. Кирәк чакта укытучыларга да кем менә мөрәҗәгать итә миңа киңәш сорап, мин һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Курсларда укытучыларга әйтәм, нинди дә булса методик сорау туса, ниндидер ярдәм кирәк булса, менә сезгә электрон адрес, менә сезгә телефон, теләсә кайсы вакытта яза аласыз. Мин кулымнан килгәнчә ярдәм итәрмен дип әйтәм. Менә минем өчен үзем көллияттә укыган студент буларак, педагогик көллиятендә бар 2 төрле укытучы. Беренчесе балаларга, студентларга белем бирә торган укытучы, икенчесе укытучыларны укыта торган укытучы. Ягъни мәсәлән, бу укытучыларның тагында бер нидер бөек стадиясе, чөнки синең биргән белемне алдагы буын эшкәртеп, шулай ук җәмгыятькә бирергә тиеш. Сез нәкъ шул төр укытучы бит. Менә бүгенге көндә нинди кыйммәтләр саласыз сез булачак укытучыларга? Нинди осталыклар сезнеңчә беренчел булырга тиеш бу профессиядә? Укытучы һөнәрен сайлаган кеше, әлбәттә, бу бик җаваплы эш икәнен инде аңлый, шулай бит. Шуңа күрә ул уку дәверендә, педагогик белем алу дәверендә билгеле бер педагогик осталыкларга ия булырга тиеш. Менә минем карашка иң мөһим сез әйткән кыйммәтләр, иң мөһим сыйфатлар, алар нидән гыйбарәт? Минемчә, укытучы дөрес карар кабул итә белергә тиеш дип саныйм мин. Төрле ситуациялар була, ләкин дөрес карар кабул итү минемчә бу бик мөһим. Аннары үз җаваплылыкны үз өстеңә ала белү. Кемгәдер менә кемнедер гаепләү түгел, ә син үзең җаваплы, һәрбер әйткән сүзең өчен, һәрбер эшләгән эшең өчен. Аннары әлбәттә менә әгәр дә син укытучы икән, димәк син шушы укучыларны коллектив буларак берләштерергә тиешсең. Шуларны дуслаштырырга тиешсең. Әлбәттә инде бүгенге көн укучыларының иҗади активлыгын үстерү, танып белү активлыгын үстерү зур әһәмияткә ия. Һәм иң мөһиме дип саныйм, без сезнең белән шундый интернет заманында яшибез. Заманча технологияләрне кулланалар. Технологиялар күп, ләкин кайсыларын кулланырга дигән сорау биргәндә, мин һәр вакыт укытучыларга курсларда шулай дип җавап бирәм. Менә укучыны шәхес буларак тәрбияләүгә юнәлдерелгән технологияләрне кулланыгыз. Һәр укучыны шәхес буларак күрегез. Чөнки һәр укучы игътибарга мохтаҗ. Бәлки аның белән сөйләшү җитмидер, игътибар җитмидер. Әмма сез профессиональ укытучы буларак, менә шушы әйберләргә игътибар итәргә тиешсез дип аңлатам булачак укытучыларга. Һәм менә тагын менә бер сорау калды минем. 2 укучы бала әнисе буларак, ничек дип саныйсыз? Менә кайвакыт җыелышларда әйтәләр, безнең инде ата-аналар җыелышларында укытучы балага дус булырга тиеш. Яисә алар менә тигез булырга тиеш. Ә менә кайбер укытучылар саны, укытучы әзгенә өстәрәк булырга тиеш. Менә сез ничек уйлыйсыз? Кайсы система
әйбәтрәк эшли. Кайсы юнәлешкә игътибар итәргә кирәк дип. Монда бәлки бераз бәхәсле сораудыр дип әйтим, ләкин шәхсән мин үзем, мәсәлән, мин мәктәптә 8 ел укыткан укучыларым, димәк, менә мин 8 ел укыттым мәктәптә, аннары китәргә тиеш булдым, һәм шушы укучылар, аларга инде 50 яшьтән артык, ләкин шушы укучылар ел сайын, шушы 40 ел дәврендә минем туган көнемдә безнең өйгә җыелып, безнең минем белән чәй эчеп, мәктәп елларын искә төшереп, көлешеп, фотоларга төшереп, менә шулай без очрашып торабыз. Димәк, менә бүгенге көндә мин аларга дус. Ни өчен алар миңа киләләр? Аларның сөйләшәсе килә, искә төшерәсе килә. Шуңа күрә, әгәр дә син күңелеңә биреп эшлисең икән, укучыларның күңелендә менә шундый эс калдырасың икән, именно бу нәкъ шул дуслык хисе дип әйтик дә, ниндидер шундый киләчәктә бу менә чагылыш таба. Киләчәктә дә алар сине искә алалар. Әгәр дә инде ничектер югары куй, әлбәттә мин профессиональ мөгаллим, педагог, укытучы, алар менә бу дистанцияны, субординацияны аңларга тиешләр, нәрсәдер әйтергә ярый, нәрсәдер әйтергә ярамый, нәрсәдер турында киңәш сорарга ярый, нәрсәдер бәлки үзе хәл итәдер. Менә шундый катлаулырак дип әйтим инде, ләкин дус булу минемчә мөһим. Бик зур рәхмәт, Кадирә ханым, шушы җавапларыгыз өчен сезгә мактаулы, бик тә җаваплы эшегездә уңышлар телибез. Һәм әлбәттә инде рәхмәтле, гыйлемле, милләтебезгә файда китерә торган шәкертләр теләп калабыз. Рәхмәт яусын сезгә. Минем дә чыннан да менә яратып эшләнгән эш куаныч китерә дип әйтәләр. Шуңа күрә менә мин үз эшемне бик яратам, куанып эшлим. Шуңа күрә укытучы елы уңайыннан Татарстан укытучыларына исәнлек, саулык һәм куанычлы хезмәт телим. Амин, шулай булсын. Кунагыбыз педагогика фәннәре кандидаты Кадрия Фатхулова белән сау булашып тапшыруны дәвам итәбез. Татарстанның халык шагыйре Шәүкәт Галиев истәлегенә ачылган музейга юл алыйк. Ул әле күптән түгел Казанның 17 номерлы гимназиясендә ачылды. Гимназия белән Шәүкәт Галиевны нәрсә бәйли соң? Беренчедән 1960-1970 елларда биредә халык шагыйренең 4 баласы, 2 улы, 2 кызы да укыган. Икенчедән белем йорты Галимҗан Ибраһимов исемен йөртә. Ягъни биредә әдәбиятка һәр вакыт зур игътибар бирелә. Казанның Мәскәү районына урнашкан 17-нче татар гимназиясе кунаклар каршылый. Биредә бәйрәм Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Шәүкәт Галиевны искә алу һәм аның музейын ачу бәйрәме. Безнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17-нче номерлы гимназия 91 елда ачылган. Гимназия буларак һәм бүгенге көндә гимназиядә 502 укучы белем ала, алар белән 37 педагог эшли һәм 20 класс комплектыбыз бар. Безнең гимназиядә шушы көнгә кадәр бер музей бар иде инде, ул Галимҗан Ибраһимов исемендәге музей. Бу музей безгә 89-нчы татар мәктәбеннән калган музей, без аны дәвам иттек. Бу музей ачу турында без күптән уже сөйләшәбез. Бу турыда идеяны музей Шәүкәт Галиев музейын ачу идеясын безгә шагыйребез Роберт ага Миннуллин бирде һәм ул аманат итеп тапшырды. Шәүкәт Галиевның укучысы, шәкерте буларак ул безгә еш киләдер. Шәүкәт Галиев белән Роберт Миннуллин дуслар була. Роберт абый аны үзенең остазы дип саный. Ә музей ни өчен биредә ачыла дисезме? Чөнки ерактан килеп йөреп булса да, шагыйрьнең 4 баласы да биредә белем алган. Мин монда үземне укучы кебек хис иттем. Элек 60-70 елларда без монда укыдык, дүртебездә Шәүкәт Галиевның 4 баласы да монда Җәмил, Җәмилә, Алсу, Җәүдәт. Монда укыдык бергә. Бу мәктәп инде бик шундый җылы пышмак булып истә калган. Укытучыларыбызны барысын да яратадыр идек. Музейны оештырып, башлап җирүчеләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рамилә Акзам белән күбрәк ишеттем, аны беләм, аңа шулай ук бөтенесе дә булышканнардыр, укучылар, укытучылар барысы да булышканнардыр. Вот шуны бик зур рәхмәт әйтәсем килә. И бу музейның уңышлы булсын, алда да тулыланып торсын. Бездә булышырбыз. Музей ачу тантанасына шагыйрьнең якташлары, язучылар, Казанның мәгариф идарәсеннән вәкилләр килгән иде.
Biz bugün bir kızıklı hem şahıslarını barlı turgan şarağa keldik. Özümüzün Şevket abi ile biz bir kiçiksiz gururlanabız. Men Şevket abidan özüm 23 yaşga kichkina bolsam da yaş ayırmasını sezmedik. Her vaqtda bik daim bik motor ishlab keldik. Biz bik şat bugungi şarada şuşa Apas yağından kelip vakiller bulup qatnaşıp, әлеге şarada nedidir fikirler bilen ortaklaşırga dep kelgen edik. Мен келдім Ылыбақыршыдан, Шәукет абының туған жағынан. Шушында келіп, 17-ші Татар гимназиясында Шәукет абы білмесін ашыда қатнашымын білен бик шатмын. Шәукет абы мен туғаным боларақ, потому что бізді менің аның әтесі білен бір туған, бик якын туғандар біз аның білен Шәукет абы білен аралашып, Шәукет абының ижад жырты бар иде біздің Ылыбақыршыда. Башта ижад жырты болып салынды. Шунда қайтып, яз кез бірер ай бізде тұрып ижад ете шушы ижад жыртында. Шушы бірінші yazған шиғырларын Шәукет абы бірінші Фәрида апаға оқытадыр, екінші мен күнде кеш білен кіріп шығадыр емдіштен қойтқаш. Рәшид мен әсеңат табадан түшкен шиғырларды бейте тұрғаны. Урамда жеу жүріп шыға тұрғаны Шәукет абы білен қырларында бола тұрғаны едік. Қышлар сайрауларын Шәукет абы бик жаратып тыңлап, шушының өзінің ижадында да яқтырталды. Музейны оештыруда башлап йөрүче гимназияның татар теле укытучысы, музей җитәкчесе Рамиля Абдуллина. Ул гимназия җитәкчелеге һәм матди яктан ярдәм итүче Апас якташлар җәмгыятенә үзенең рәхмәтен җиткерде. Ул безнең якташлык җәмгыятының беренче көннәрендә үк бик актив катнашты һәм һәр вакытта да үзенең бәйрәмнәрдә һәм дә очрашуларда үзенең шигырьләрен, язган шигырьләрен алып килеп, шуларны укый иде, безне шатландыра иде ул. Шушы музей ачылган көнгә дә безнең Шәукет абыйның 80 яшьлек юбилеена без аның өенә барып кытлаган идек. Шушы да калган менә фотографияны да без аны алып килеп шушы музейга тапшырып калдырабыз. Апас якташлар җәмгыяте мондый чаралардан бер дә читтә калмый. Шагыйрьнең мирасын барлауга, яшьләргә җиткерүгә зур өлеш керткән мөгаллимнәргә рәхмәт хатлары, бүләкләрен тапшырдылар. Алга таба планнары белән дә уртаклаштылар. Шәүкәт Галиев ул безнең атаклы шагыйрыбыз, аның исемен Казан урамнарына берсенә бирергә без шундый тәкъдим белән чыгачакбыз, Алла бирсә. Мин бик уңган, элгерми, юк бар белән килдерми, бик тапкырми, җыйнак. Мин, тик мин, тыйнак мин. Укучылар шагыйрьнең шигырьләрен сөйләделәр һәм махсус бу мәктәп өчен язылган җыры яңгырады. Музей мәктәпнең татар теле кабинетында урын алган заманча телефондагы махсус кушымтаны стендлардагы рәсемгә куеп, рәсемнәрне сөйләтеп, җырлатып та була. Тантанага килгән кунаклар шагыйрьнең шактый күп мирасын туплаган музей эшендә уңышлар теләп, очрашуны түгәрәк стель янында дәвам иттеләр. Күз алдына китерәсезме? 1 сәгатьлек массаж 8 сәгатьлек йокыны алыштыра. Моннан тыш дистәләр шәширдән дәва булу белән дә игътибарга лаек ул. Бүген даими рәвештә стресс, киеренкелек шартларында яшәгән кешелек аңа аеруча мохтаҗ. Аны үз-үзеңә ясау серләре белән алдагы минутта танышырбыз. Сәламәтлек җәүһәр, ләкин тиз югала, шуңа күрә аны кайгыртып тору мөһим. Бүген без үз-үзеңә массаж ясау ысуллары белән танышырбыз. Әлеге күнегүләрне массажист Зиннур Тагиев күрсәтер. Первый массаж это зона стимуса называется. Беренче күнегү йөрәк мускулларын ныгытуга каралган. Без аны тимус зонасында башкарыбыз. Моның өчен кулны йодрыкка җыябыз, кулның сөякле ягын йөрәккә таба куябыз һәм әйләнә хәрәкәтләр ясап, сәгать уңаеннан массажлыйбыз. Бу күнегүне көненә 3 мәртәбә ясарга киңәш итәм. Второе упражнение для тех, у кого насморк и заложенность носа есть. Икенче күнегү суык тидереп борыннары тыгылганнар өчен файдалы булыр, чөнки ул сулыш юлларын ачып җибәрә. Бу күнегүне ясау өчен 2 бармакны борын очына куябыз һәм түгәрәк хәрәкәтләр белән массажлыйбыз. Артык каты басып эшләмәгез. Шушы хәрәкәтне ясап, өскә таба менәбез һәм сыпырып аска төшерәбез.
Бу күнүгүнө берниче мәртәбә кабатларга кирәк. Өченче күнүгү күз кабагын тонуста тотарга, баш авыртуунан арынырга ярдәм итә. Аны башкарыр өчен бармакларны менә шулай итеп бөгәбез һәм кашларга басып массаж ясыйбыз. Хәрәкәт иткәндә бик каты басырга тырышмагыз. Күнүгүне 2 минут башкару җитә. Бу массаж баш авыртуын алачак. Четвертое упражнение, оно для от головной боли, но улучшает мозговую деятельность. 4нче күнүгү шулай ук баш авыртуунан, моннан кала ул баш миен эшләтеп җибәргә дә ярдәм итәчәк. Моның өчен бармакларны алдагы күнүгүдәге кебек бүгәбез, әмма каш урынына колакны массажлыйбыз. Шундый гади күнүгүләр ярдәмендә без иммунитетыбызны ныгыта алабыз. Иң мөһиме аларны онытмаска һәм һәр даим ясап торырга. Үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз. Февраль корга бай, апрель суга бай ди халык сынамышы. Корга бай булмаган февраль айын күргән юк иде минем. Әйдә, синоптиклар фаразын карыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Явым-төшемнәр көтелә, температуралар шулай ук югары саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн кар яучак, 7 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы кар яучак, температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида болытлы, явым-төшемнәр көтелми, 9 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Орша Кукмара Балтачта болытлы, температура 8 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә кар яучак, температура 7 градус. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар яучак, 7 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы, урыны белән кар яучак, температура көндез 7-9 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз. Февраль айы башында Татарстанның халык язучысы Нурихан Фаттахның 44-нең май айында әсәре буенча төшереләчәк нәфис фильмга кастинг үтәчәк. Актерларны билгеләүдә язучының хатыны Руфина Фаттахова да катнашачак. Бу фильм Нурихан Фаттахның 95 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгына багышлана. Дөньяда булган башка яңалыклар белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Әлеге төбәк өчен аномаль саналган түбән температура аркасында туңган Каспий диңгезе ярын дроннан төшереп алганнар. Узган атналарда салкыннар 17 градуска кадәр җиткән, шул рәвешле диңгездә боз барлыкка килгән. Актау порт шәһәрендә төшерелгән видеода күренгәнчә, җирле халык бозлы яр буйлап йөри, ә балалар кар атышып уйный. Каспий диңгезе иң зур ябык сулык. Кышкы чорда гадәттә аның төньяк өлеше бозланып кайта. Иркутск зоогалереясында балу кушаматлы бинтуранг икенче төрле мәче сыман аю яши башлаган. Көньяк көнчыгыш Азия кунагы киты кушаматлы Гималай цветысы белән янәшәдәге читлектә көн күрә. Кызыксынучан җәнлек шундагы ташбака белән аралашмакчы була, камера белән танышырга омтыла. Балу белән китының иң яраткан ризыгы банан икән. И они сразу с самого детства вот такие вот активные, привязчивые. Бинторанглар бәләкәй чактан ук бик актив, кулга ияләшүчән, шаян, кызыксынучан. Шуңа күрә алар белән аралашуы да бик рәхәт. Былтыр сентябрь айында хуҗалары йомшак кайларын вакцинация сатырга алып килде. Прививка ясаганнан соң балу белән китыны карантинга калдырдык. Әлеге хайваннарны өйдә асрау бик уңайлы булмаганлыгын хуҗасы да аңлады, бездә калдырды. Хезмәткәрләр ике айрылмас дус алга таба да зоогалереяда яшәр дигән өметтә. Бер-берсен бик сагыналар икән.
Язга аларны ашык читлеккә чыгарырга ниятлиләр, чөнки тропик җәнлекләр кояшка мохтаҗ. 2012 елда Төркиянең Ван шәһәрендә бик зур өстәл табыны әзерләнә. Әлеге иртәнге ашка 52 меңгә якын кеше катнаша һәм ул Гиннес рекордлар китабына да теркәлә. Төрекләр иртәнге ашка бик зур игътибар бирә. Ул алар өчен туклану процессы гына түгел, күпкә зуррак мәгънәгә ия икән. Тамашачыларыбыз арасында төрек теле, мәдәнияте, әдәбияты белән кызыксынучылар күп икәнен беләбез, ә менә төрек ашлары беркемне дә битараф калдырмас. Ашсу остасы Резида Хөсәйнова бүген төрек ашы мәрҗибәк шурбасы пешерергә өйрәтер. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән төрек ризыгы пешерербез. Ул мәрҗимәк шурбасы дип атала. Ясмык шулпасы була инде ул безнеңчә. Аның өчен безгә кишер, суган, бәрәңге кирәк булачак һәм инде ясмык. Кыздырыр өчен сыек май, тәмләп җибәрер өчен әз генә сарымсак кирәк булыр, һәм инде атланмай. Табынга биргән вакытта менә шулай аны кипкән сахари белән бирәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче суганнан башлыйбыз. Мин инде зәйтүн майы салам. Төркиядә һәр вакыт ризыкларны зәйтүн майы белән әзерлиләр. Суганны ваклыйбыз, турыйбыз. Biz ашны әзерләгән вакытта, һәр вакытта да шулпа кайнатабыз, сөяк салабыз, ит салабыз. Бу менә шулай алар итсез генә ясмык ашы әзерлиләр. Суганны ничек турасагыз да ярый, эре турасагыз да ярый. Без аны барыбер миксер аша чыгарабыз. Безне әби суган турарга кушкан вакытта без еласак, «Эй, кызым, еламагыз әле, еласагыз, кайнанагыз усал була» дип әйтә торган иде. Менә Аллага шөкер, кайнана да усал булмады, нинди генә булса да суган елата инде ул. Хәзер инде кишерне әзерли торабыз. Кишерне дә шулай ук кыздырабыз. Әлбәттә, кишерне инде вак угыштан усагыз да ярый. Мин шулай эре угыштан уам. Ничек күңелегез куша. Менә суганыбыз безнең җырлый башлады. Кая барсам да шулай мин башка халык ризыкларын кызыксынып карыйм һәм ничек әзерлисез дип сорыйм пешекчеләрдән. Әлбәттә, миңа инде бик үземә кызык, беләсем килә һәм сезгә дә аны менә күрсәтәсем килә. Сезнең белән дә үзем белгәнне бүлешәсем килә. Ясмыкка килгәндә, ясмыкны әлбәттә алдан юып киптерергә кирәк. Кыры килеш biz аны кыздырырга салабыз. Менә безнең тәмле исләре чыкты. Хәзер инде ясмыкны салабыз. Монда кемсә салмыйм әле күп. Һәм шулай кишер һәм суганда без ясмыкны бергә кыздырабыз. Хәзер бәрәңгене дә салып җибәрәбез. Бәрәңгене ничек турасагыз да ярый. Анда без аны барыбер миксер белән изәбез. Бу безнең инде суп пюре кебек була. Менә безнең ясмыгыбыз инде шулай әзерәк парланды. Без аңа хәзер шулай кайнар су салабыз. Шулпа түгел, кайнар су. Хәзер инде 40 минут ул шулай әкрен генә кайнап утыра. Тыз һәм борычны без сыңрак истибез. Менә шулай без аны капкач белән каплап куябыз да һәм изелеп пешкәнен көтәбез. Ботка рәвешенә килде. Хәзер инде без аны миксер белән изәбез. Тыз истибез. Şimdi kora burasını salıp җибәрәбез. Sarımsak istеп җибәрәбез хәзер.
әз генә атланмай да салып җибәрәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сахарины içine салып бирсәк тә ярый. Мин инде шулай тәңкәнең янына куям. Бик тәмле, хөрмәтле дусларым, хөрмәтле тамашачыларым, әзерләгез әле бу ясмык ашын. Ашларыгыз тәмле булсын. Матур тормышлар телим сезгә. Бүген 2 февраль чыгарылышы шуның белән тамам. Кышның 26 көне калды. Субханаллах. Бар әйбердә дә алтын урталык табарга тырышыгыз. Көнегез матур вакыйгаларга, күңелле хәбәрләргә бай булсын. Сезнең белән манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыр булдылар. Исән имин булыгыз дип әйтик бер тавыштан. Һәм саубуллашып кайтып китик.